Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Магистраль урамында юл ремонт эшләре дәвам итә, машина йөртүчеләргә нинди үзгәрешләр көтәргә? Күптән көтелгән кызулар килде, Чаллы халкы истәдән ничек саклана? Татарстанга җәй кайтты, узаккамы анысы билгесез, шуңа күрә ял итүчеләр вакытны бушка үткәрмиләр һәм сулыкларга таба баралар. Июнь айында һәм июль башында коеп яуган яңгырлар көзге көннәрне хәтерләтте. Пляжлар һәм халыкның масса күләм ял итү урыннары буш иде. Хәзер термометр баганасы 34 градуска күтәрелде. Фихрәт Тәбиев исемендәге яр буе Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен төп урынга әйләнде. Берәүләр велосипедта, самокатта яки роликларда йөри, икенчеләре исә суда күңел ачуларны өстен күрә. Шәһәр халкы сездән ничек котыла, бу хакта киләсе материалда белерсез. Камил Хужин исәдән шулай кача Ират Җәен Фихрәт Тәбиев исемендәге яр буенда үткәрә, суда йөзә, пляжда кызына яки вейкбордта шуа, ә мондый исәдә салкын чишмәгә чумуны яхшырак күрә. При температуре воды 24-25 можно купаться, а если вода плюс 27, то есть спасение это только родник. То есть окунание в воду плюс 27 и выше, ни к чему не ведет. То есть также жарко это родник. Шишмәне башка чаллылар да сойлый, аларның сүзләренә караганда салкын суда коюну алдыннан алар чыныгалар. Шуңа күрә авырудан курыкмыйлар. Шулай ук шәһәр халкы мунчага йөргә, соңыннан бозлы су белән коюнуга өстенлек бирә. На родниках купаюсь, выезжаю на природу. Вот тут оказалось, как в бане есть еще довольно-таки жарче, чем на улице. Соответственно, туда-сюда контрастная смена температуры. Вот. А так на родниках обычно всегда катаюсь, купаюсь. От жары спасаюсь посещением бани. Там еще жарче, поэтому, когда сюда выходишь, этой жары уже нет. Да, конечно же, в купель, в родник, сразу после бани. Все, да. Так я люблю жару очень. Поэтому я от нее не спасаюсь. Это же солнце прекрасно жизнь нам дает. Чаллыларның сүзләренә караганда, мондый исәдә бөтен гаилә белән яр буена килеп велосипедта йөрергә мөмкин. Алар инде озак көтелгән җылылыгның килүенә өметләнмәгәннәр дә. Жару ждал. Особо не хотел спасаться от нее. Люблю прогуливаться, люблю плавать. Но сегодня нет такого желания, так что в ближайшее время купаюсь. Жары, по сути, больно-то и не было, еще только начинается. А так, пляж, вода. Ждали жару? Конечно. Почему? Устали от холода. Хәзер Татарстан исә көньяк антициклон йогынтысында күп кенә районнарда термометр баганасы 34 градуска кадәр күтәрелде. Якын көннәрдә күбесенчә кырык һава, кайбер районнарда кыска вакытлы яшенле яңгыр көтелә дип фаразлый синоптиклар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әмінә ГИМС хезмәткәрләре өчен яхшы яки начар һава торышы була алмый, алар теләсә кайсы вакытта уяу. Эсселәр башлану белән сулыкларда патрульлек итү көчәя. Барысы да ял итүчеләрне елгаларда һәм күлләрдә куркынычсызлык кагыйдәләре турында искә төшерү өчен эшләнә. Шулай ук алар санкциясыз урыннарда коюну куркынычы турында кисәтәләр. Сулыкларда үзеңне ничек тотарга алдагы материалда сөйләрбез. Уважаемые отдыхающие, не забываем о правилах безопасности на водных объектах. ГЭС бистәсендә яр буенда ял итүчеләр шактый күп, кайберәүләр кечкенә балалары белән килгән Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары сөйләгәнчә, алар елга күлләрдә үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында беләләр. Я сейчас в города Мурманска приехал отдыхать в отпуск, да. Плаваю хорошо, замечательно, моряк, скажем, много дальних походов. В первую очередь я сказал не заплывать за буйки, соответственно, да, следить за детьми, чтобы дети далеко не заплывали. Дети должны быть на рукавниках. Этот пляж знаем, но поскольку он сейчас оборудован, есть спасатели, мы в первую очередь, конечно, не сводить глаз с детей, и, соответственно, чтобы всегда дети были в какой-то защите, не знаю, и рядом с родителями. Просто в воду не лезем, вода холодная, да еще дети маленькие, непослушные, поэтому не стоит пока еще их туда отправлять. Я стараюсь выходить на улицу до обеденного времени, то есть это до 11 примерно. И на водоемах стараюсь не плавать. На водоем часто хожу, далеко не заплываем, в холодную воду не лезем, лежим, спокойно загораем.
Шулай гимс хезмәткәрләре санкцияләнмәгән урыннарда су койнырга ярамый дип искә төшерә. Белгечләр әйтүенчә, Чаллы һәм Тукай районының бөтен яр буйлары диярлек куркыныч санала. Очень много мест несанкционированного купания и места, где купание запрещено. Имеются какие-то гидротехнические сооружения, лодочные станции, какие-то места, где, к сожалению, очень большая глубина. Шулай ук су асты агымнары һәм шишмәләре булу гимс хезмәткәрләре эсселек аркасында сулыкларда патрульлек итүне көчәйткәннәр. Рейдларда шулай ук зона эзләү коткару отряды коткаручылары, район администрацияләре һәм башка белгечләр катнаша. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Капиталь үзгәрешләр магистраль урамындагы юлда ремонт эшләре дәвам итә. Ул Тукай районы ягыннан Чаллыга күрүнең төп юлы. Чаллы халкы сүзләренчә, элек юл тар һәм бик чокырлы булган. Биредә машина йөртүчеләрне һәм җәяүлеләрне нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта хәбәрчебез материалында. Бу участокта эшчеләр иртәнге сәгать 7-дән эшли, алар нигезне яңа асфальтка әзерлиләр. Старый бетон, асфальт убираем, да, потом 8 сантиметров копаем здесь. Каток сделается по размеру, все, каток. Потом песок потом заливаем водой и сверху бетонируем и асфальт. Чаллы халкы сүзләренчә, элек бу урамда юл бик начар хәлдә булган. Грузовики часто ездят, вот разбили дорогу. Загруженность очень большая, деревенщин очень много. Мы все работу делали, конечно, но это бесполезно, все равно ломалось. Будет современная, хорошая, широкая дорога, большая развязка. Это очень здорово, что дороги в городе делают. Спасибо огромное. Очень хорошо, что сделали. Я уж хотела в мэрию писать, тут колдобина на колдобине. Зимой особенно очень плохая дорога была, а сейчас вот классно. Юлны капиталь ремонтлау сәбәпле тукталыш павильоны алынган, шуңа күрә әлеге шәһәр халкына эшләр бара торган участокны әйләнеп чыгарга туры килә. Кемгәдер тукталыш булмау бөтенләй сюрприз булып чыккан. Куда здесь пройти? Во-первых, здесь вот перерыли. Короче, я не знаю. Наверное, надо сейчас мне идти к трамвайной остановке, а потом пересаживаться на автобус. Магистраль урамындагы юлга капиталь ремонт республика программасы буенча башкарыла. Комсомол районы башлыгы сүзләренә караганда, бүгенге көндә эшләр график буенча бара. Машиналар йөрү өлеше киңәйтеләчәк. Әгәр элек ул 2 полосалы булса, хәзер 4-кә җитәчәк. Шулай ук яңа тротуар төзеләчәк. По улице Магистральной в Сидоровке с двух сторон будет у нас вдоль тротуаров новое освещение. Также там будут заменены наши старого вида остановочные павильоны на нового вида. Эшләр август ахырына кадәр тәмамларга тиеш. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. А теперь пункт 5. Гель для стирки универсальный 579,90. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.